Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Проспект ачык, Чаллыда капиталь ремонттан соң шундый исемдәге яшьләр клубы ачылды. Чаллылар тарихны үз күзләре белән күрә алды. Кадет эзләү отряды Беларусь Республикасы өлкәсендә узган экспедициядан кайтты. Проспект ачык 13-нче микрорайонда шундый исемдәге яшьләр клубы эшли башлады. Бу яшьләр өчен заманча урын. Анда концерт залы җиһазландырылган, грим бүлмәсе, хореография залы, арт-студия һәм башка бик күп нәрсәләр бар. Барысы турында да алдагы минутларда сөйләрбез. Проспект яшьләр клубы соңгы 11 елда ремонтланган 28-нче объект, аның майданы 500 квадрат метрдан артык. Бүген бу яшүсмерләр һәм яшьләргә үсү һәм үз-үзләрен ачу мөмкинлеге бирүче заманча урын. У нас сегодня занятие «Стеклянная мозаика» называется мастер-класс. Мы изготавливаем из витражного стекла вот такие сувениры ручной работы. Ә инде күрше бүлмәдә кулинария остаханәсе уза. Мы учимся готовить то, что нравится им. Иногда мы готовим то, что нужно уметь делать, что там татарская женщина умеет должны делать, там лапшу нарезать, допустим, там мы КСТБ готовим. Балалар бирдә пешерергә өйрәтү өчен иң гади рецептлардан алып җитдирәк рецептларга кадәр үзләштерәләр. Бу ингредиентлардан инде өйгә кайткач үзләренә иртәнге, төшке яки кичке аш әзерли алачаклар. Мы можем что-то готовить в микроволновке, что-то без выпечки делать, какие-то самые базовые простые рецепты. Салатики, например. Вторые блюда, которые не требуют горячей обработки. Моннан тыш проспект яшьләр клубында сәхнәле заманча концерт залы, светодиодлы экран, тамашачыларга урыннар зонасы, грим бүлмәсе бар, хореография залы, арт-студия, тавыш студиясе, вокал, декоратив гамәли сәнгать буенча иҗади дәресләр, мастер-класслар һәм башка чаралар үткәрергә мөмкинлек бирәчәк. Коллективны һәм бирдә тәрбияләнүчеләрне клуб ачылу белән Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Ринат Садыков һәм Чаллы мэры Наил Мәхдиев котлады. Воспитатель, педагог, наставник. Это уважаемая профессия, но это еще и призвание. За вашу работу я хочу искренне вас поблагодарить, сказать вам большое человеческое спасибо. Не ставим точку, ставим запятую, идем дальше, находим другие, пока не используемые помещения, включаем их в программу, Наиль Габарович, ремонтируем, создаем там пространство, которые очень важны сегодня для подростков. Мәгариф өлкәсе объектларын капиталь ремонтлау һәм төзү, яшь гражданнар өчен шартлар тудыру, яшьләр һәм балалар милли проекты максатларының берсе булып тора. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кадет эзләү отряды Беларусь Республикасы Гродненская өлкәсендә узган экспедициядан кайтты. Чаллылар тарихны үз күзләре белән күрә алды. Безнең төшерү төркеме экспедициядә катнашучылары белән очрашты. Это дело, которым я хочу заниматься любой возможный момент, потому что это невероятные эмоции, чувства, которые вызывают, просто даже находясь в процессе экспедиции. Вот. Из-за этого для меня это вахта памяти, мы так называем, экспедиция. Иван Дорофеев, кадет эзләү отряды вакиле, ул инде 3 экспедициядә булган, үзе отрядта 5 елга якын хәтер вахтасы, аның өчен аеруча үзенчәлекле. Бар булган буш вакытын ул эзләүләргә багышларга тели. У меня прапрадед воевал, учится в парашютно-десантной бригаде. Он пропал без вести, также пропал без вести в Ржевско-Вяземской операции. Вот. И когда я услышал, что Ольга Владимировна возит детей для того, чтобы искать таких же пропавших без вести бойцов, как и мой родственник, для меня это уже стало знаменованием того, что я продолжу этим заниматься. И в этой экспедиции я подняла бойца с медальоном. Новохадский Яков Иванович, он родился в 1920 году в деревне Кривец в Киевской области. Алар җитди өйрәнүләр узган, тарихи документлар белән эшләү алымнарын өйрәнгән, эзләүче айланмаларын файдалану принципларын үзләштергән, сугышчыларның сөякләрен саклык белән чыгарырга өйрәнгән. Барлыгы 67 солдат һәм офицерның сөякләре табылган, аларда 22 медальон табылган, 3-се укылган, тагын 3 документ экспертизада. Шулай ук батырлык өчен медале һәм кырып язылган Юдаков фамилиялы фляга тапканнар. На данный момент ведется поиск информации об этом бойце. Пытаемся найти принадлежность воинскому подразделению, который в те
в то время воевал недалеко от Беловежской пущи, где и был найден боец. Сегодня для вашего музея привез небольшой подарок от меня. Это трофейные монеты. Немецкие, да, это вот, значит, с 1937 года, если я не ошибаюсь, символикой, там, да, там, то ли канцлер, то ли военачальник с Первого фронта. Кадет эзләү отряды вәкилләре экспедицияләрдә 2010 елдан катнаша. Аларның музейларын тупландыруга исә битараф булмаган чоллылар да өлеш кертә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 1000-нән артык десерт һәм бу нибары 3 көн эчендә һәм алар булдырдылар. Кондитерлар бөтен илдән Мәскәүгә җыелды. Алар Россия триколоры төсләрендә пирожныйлар пешергәннәр. Аларны хәрби хезмәткәрләргә алгы сызыкка җибәргәннәр. Шундый ук татлы сыйларны һәр кондитер үз өенә, туган шәһәренә кайткач СВОда катнашучыларның гаиләләре өчен дә әзерләгән. Альбинаның күп балалы гаиләсендә дә тәмле бүләк эләкте. Спасибо большое. Альбина гаиләсе кунакларны иртәдән бирле көткән. Лейла была очень рада. Мы очень готовились к этому. Прибирались, убирались, на стол накрывали, ждали. Лейлу каждые 15-20 минут спрашивала, когда придут. Һәм менә килделәр. 4 бала анасы Альбинаның гаиләсенә шеф-кондитер Любовь Дианова һәм Үзәк район администрациясе башлыгы Фидарис Хабибуллин килде. Иншалла, ватан тәме бөтен Россия акциясына кушылды. Бүген бөтен Рәсәй ватан тәме дигән акцияга да безнең районыбыз кушылды. 48 гаиләгә, безнең 1-нче класска баручы балаларга шушындый тәмләткечләр таратылачак. Үзәк районда 1-нче сыйныфта укучы балалар тәрбияләнүче 48 хәрби хезмәткәр гаиләсе бар. Ләйлә шуларның берсе. Аның әтисе махсус хәрби операциядә катнашкан. Алгы сызыкка Ират үз теләге белән китә. Сугышчан бурычларны үтәгәндә һәлак була. Иратның гаиләсе игътибарсыз калмаган. Понравился мне подарок, и гостей я тоже ждала. Шалда шеф-кондитер үз командасы белән 150-гә якын десерт әзерләгән. Это было неожиданно, приятно. Были вкусные пирожные. Спасибо большое кондитеру и вам. Мы вообще гуляли, можно сказать. И звонит, получается, бабушка, говорит то, что бегите домой. Вот. Пришли, пирожные, да, очень вкусные. Очень понравилось, приятно. Десертларны алгы сызыктагы хәрбиләргә дә, госпитальләрдә дәваланучыларга да җибәргәннәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий «Радуга». Пенсионерам бесплатный трансфер и теплый прием. Широкий спектр лечебных процедур. Оздоровление природой. 3-разовое питание халяль. Звони, бронируй. 20 56 26.